Каю мәче. Нашарлак хәлләр була әле. Минем бабам иң авыр хәлдән дә чыгу юлын табып була дип әйтә торган иде. Түбәдә тамак ягын кайгату кыенрак. Звезды голубые над крышей дома. Әгәр берәр антеннаны җимереп куйса, эшләрең начар синең мырау. Ого! Син анда нәрсә эшлисең? Мырау! Менә телевизор антенналарын каравыллыйм. Мине бу эшкә бик озак үгетләделәр. Күндем менә. Чөнки миңа 25 таш баш, юк,
30 алабуға балығы берешеклер. 30-ны? Әнишләп алай булгач бик аш кыяфәтле күренәсең. Сиңа астан гына шулай күренәве. Морау! Әйдә төш монда, сыйлыйм үзеңне. Юк, булдыра алмыйм. Эш урынымны калдырырга ярамый. Карагыз әле. Карагыз, Морау җан түбәдән чыга алмый замлана. Вау! Нәрсә чыркылнашканыгызны үзегез дә белмисез. Морау җан телевизор антенналарын саклый. Нишләргә соң? Тормышымны ничек саклап калырга? Бабай үзе минем урында нишләр иде икән? Морау җан! Нәрсә булды? Нәрсә? Сөйлә! Карым, түбәдә зур мәче утыра. Ах, мин әйтәм. Эләктерәм мин моны иртәнге ашка. Исемә төште кинәт. Минем сыр белән бутербродым бар икән бит. Ха-ха! Карана ничек батыр син, а? Нәрсә? Каравыллау вакытың бетте дәмени? Ай, барарында утыру тойдарда. Менә біраз хәрәкәтләнеп алыйм дип, каргага утырып төштем әле. Кара син аны. Ничек тәвәккәл. Шулай да дөрес әйткән минем бабай. Кайчагында иң кыен хәлдән дә чыгу юлын табып була икән. Фильм Яңа гасыр телерадиокомпаниясының дубль видео студиясында тәрҗемә ителде.